Ирзар Муртазин язган «Бер генә минутка» җыры 80нче еллар яшьләренең иң яраткан җырларының берсе. Ул вакытта бөтен дискотекаларда да, радио, концертларда яңгырый иде. Чөнки ул җиңел ритмда да, дәртле дә, яшь йөрәкләргә бер-берсенә саф хисләрен, мәхәббәтләрен аңлатырга менә дигән җыр. Ayağı yıldızın күңелем түрендә Синдере шатлыгым тормышым аяğı yıldızın күңелем түрендә Бик сылап айтсаң да кайчанда урының күңелем түрендә Бик сылап айтсаң да Başanda uğranım yüreğim düründe Bik sınlap uğranım yüreğim düründe Bik sınlap başanda uğranım yüreğim